Исәнмесез, яңалыклар тапшыруын карыйсыз. Студияда сезне мин Роза Хабибуллина сәламлим. Бүгенге төп темаларыбыз. Сәбәбен ачыкладылар. Шәһәрдәшләрне берничә ай дәвамында борчыган социиз буенча экологлар аңлатма бирде. Бурычыңны түләмәсәң, приставлар кунакка килә. Бүген алар пенсия фонды белгечләре белән эшмәкәрләр янына чыкты. Салым кодексына кертелгән үзгәрешләр, штрафларны булдырмау серләре, бу хакта эшмәкәрләргә белгечләр сөйләде. 58-нче мәктәптән нәрсәдер шартлады. Бик күп төтен булды. Мәктәптән балаларны эвакуацияләделәр. Бүген социаль шелтәрләрдә шундый хәбәр таралды. Кайберәүләр төтеннән дә һәм янган истән зарланды. Әмма төтен утсыз да чыга ала икән. Мәктәптә хәбәр итүләренчә, бу йөрәнүләр генә борчылыр өчен сәбәп юк. Чара гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре белән бергә планлаштырылган. Мәктәп вәкилләре камерага рәсми җавап бирүдән баш тартты. Шуңа да карамастан мәктәп исән, берәү дә зыян күрмәгән. Ниһаять, шәһәрдәшләрне борчыган социизның сәбәпләре ачыкланды. Берничә атнага тукталып торганнан соң әлеге ис янә барлыкка килде. Экологлар аның сәбәбе ерак түгел, Чаллыдан берничә чакрым гына читтә урнашкан ди. Тулырак хәбәрчебез дәвам итә. Кама агросәнәгать комплексындагы кырда җыелып яткан тавык тизәге ярты миллион кешегә иркен суларга ирек бирмәде. Кыр Шилнәбаш поселогында урнашкан. Аны ашлама буларак кулланалар. Җил Чаллы ягына исә начар ис шәһәргә килә. Вот видите, вот покрыт как саркофаг, там выросли растения, да, они держали вот этот запах внутри. То, что была жара, это все преет, это же происходит процессы гниения, прения. Вот его вскрыли, появился такой запах. Иснең сәбәбен тиз генә ачыклый алмадылар. Төрле заводлар, фермер хуҗалыклары, оешмаларда тикшерү барды. Кама агрофирмасына кадәр барып җиткәч, барысы да шундук ачыкланды ди белгечләр. Где-то около 3 лет тому назад был сформирован ГУРТ. ГУРТ этот был вывезен, имеется в виду перегной, вывезен с птицефабрики нашей и был сформирован в районе деревни Шильнебаш. 2 года, вот 3 года практически он лежал спокойно, и в четверг-пятницу начали проводиться работы и вскрыли просто-напросто этот ГУРТ. Соңгы тапкыр ис шәһәрдә атна башында чыкты. Моңа кадәр ул шәһәр халкына июль дәвамында диярлек тыңгылык бирмәде. Кырга ашламаны кертәгенә башладылар, әмма ис алданрак таралды. Моның да аңлатмасы бар. Садоводы, пользуясь тем, что бесхозно лежит вот этот вот перегной, забирали себе на участке. Вот, в общем-то, даже доходило до того, что 8-10 машин грузили КАМАЗов. Август һәм сентябрь дәвамында әйләнә-тирәдәге һаваның сыйфатын тикшерделәр. Распотребнадзор идарәсе белгечләре зарарлы матдәләр табылмады ди. Начар ис шәһәрдәшләрнең сәламәтлегенә зыян китерми. Порог чувствительности, он опять же таки у всех разный, что при ощущении запаха превышение норм ПДК может не быть. Хәзер белгечләр шәһәрдә начар исне бетерү өстендә эшли. Кама агрофирмасы җитәкчесе белән сөйләшү булган. Хәзер эшчеләр ашлама таратыр алдыннан һава торышын һәм җил юнәлешен дә исәпкә алачак. Башка агрофирмалар җитәкчеләре белән дә кисәтү максатыннан сөйләшүләр оештырылачак. Зөһрә Фатыйхова, Ксения Антонова, Яңалыклар. Шәһәрдәшләрнең фатирларына да җылы бирә башладылар. Ул график буенча тапшырыла, беренче чиратта ресурс бурычлары аз булган идарә итүче оешмаларга җибәрелде. Бу мәхәллә, паритет, камстрой сервис оешмалары. Башка коммуналчылар да бурычларын түләргә тырыша, әмма 30 сентябрьгә җылылык барлык торак йортларда да булырга тиеш. Такие компании «Челностройремонт», «Электротехника», «Вилюсь», ТСЖ «Сембике», МУП «Автозавод», «Кирмжстрой» имеют небольшие задолженности, с которыми составлены графики реструктуризации долгов. И надеюсь, что в ближайшие месяцы они покроют. Но самым проблемным пока остается у нас жилищной компании ТСЖ «Монолит», управляющая компания «Авангард» жилые дома, «Экском Челны» и ТСЖ «Касимова». Бүген янгын булган 53-28 йортына газ кертеләр. Иртәдән үк биредә газ хезмәткәрләре һәм сантехниклар эшләде. Соңгылары салкын һәм кайнар су турбаларын тикшерделәр. Шартлаудан зыян күргән фатирларга җылылык та бирделәр. Подъездда төзекләндерү эшләре төгәлләнде. Яңа фатирларга күченү октябрь башына планлаштырылган. Подъезд отремонтирован, лестничная клетка, новые почтовые ящики там поставлены у них.
Тамбурная входная дверь утепленная, тамбур отремонтировали, сделали утепленный. Значит, по подъезду полностью все работы восстановлены. Фатирларда төзүчеләр эчке эшләр белән мәшгуль. Линолеум җәяләр, түшәмнәрне тартыру белән шөгыльләнәләр. Барлык эшләр дә зыян күрүчеләр күзәтү астында башкарыла. Я благодарна, что восстановили, но хотелось бы, чтобы получше сделали. Откос, вот, например, в зале, там, на кухне. И двери, на потолок бы еще внимание побольше надо было. Спасибо, что восстановили, но мне вот цвет линолеума не нравится, черный. Я как гробу, что ли, тут буду жить. Хотелось, чтобы мне поменяли линолеум. Үзләре кием салымса да, үзләре именият кертемнәрен түләргә теләми. Бүген суд приставлары пенсия фонды белгечләре белән берлектә шәхси эшмәкәрләр янына үзләре барды. Именият кертемнәре буенча бизнес вәкилләре пенсия фондына ярты миллион сумнан артык акча тиеш. Бүген бурычларның бер өлешен булса да кайтарып булдымы? Рита хәбәрчебездә катнашты. Терентьевлар гаиләсенең бурычы 90 мең сумга җиткән. Соңгы елларда именият кертемнәрен түләп барганнар. Әмма Мәүлидә Терентьева декрет ялында утырганда җыелган бурычларын һаман да каплый алмыйлар. Нам никаких возвратов. Купила ли там? Безгә фатир алган өчен дә, башка нәрсә алсаң да акчаның бер өлешен дә кире кайтармыйлар. Баланы укыткан өчен дә салымны кайтарып булмый. Түләргә кирәк, түзәр хәл калмады инде. Шуңа бурыч җыела. Поэтому копится. Арзан сәүдә үзәгендә эшләүче башка эшмәкәрләр дә шул хәлдә калган. Сату бармый диялар, сәбәпләрен аңлата алмыйлар. У меня лично их нет, мы оплачиваем. Минем бурычларым юк, вакытында түләп барам. Әмма кыен, атна буена берәй-бер дә саткан юк. Нәрсә белән түлим, кеше йөрми, элек сатып алучылар күбрәк иде. Шәһәрдә шәхси эшмәкәрләрнең именият кертемнәре буенча бурычлары 500 мең сумнан артып киткән. Бурычлар 8 мең сумнан башлап 130 мең сумга кадәр. Берәүләр 2009 елгы бурычларын да яба алмый. На данный момент в пенсионном фонде... Бүгенге көндә пенсия фондында исәптә 15 мең 800 шәхси эшмәкәр исәптә тора. Шуларның 12 меңе именият кертемнәре буенча бурычлы. 12 тысяч. Кайчакта суд приставлары бизнесменнар янына үзләре йөри, әмма аларның киләсен алдан белүчеләр павильоннарын бикләп качарга өлгерә. Бүген дә шулай булды. Шуңа да карамастан уңай нәтиҗәләр бар ди белгечләр. Так хоть должники реагируют. Бурычлылар кайчакта килеп түлиләр, кемдер игътибарда итми, кемдер аңлатма яза. Бәлки эшмәкәр авырып киткәндер, бурычларын түләсәләр квитанция алып килергә кирәк. Бурычны урында да түләүчеләр бар. Әгәр эшмәкәр белгечләр белән аралашырга теләми икән, приставлар милеккә арест салу хокукына ия, әмма бурычның суммасы 30 мең сумнан артып киткән очракта гына. Бу алымны еш кулланабыз ди приставлар. Гүзәл Шихапова, Валентин Красильников, яңалыклар. Әмне икенче эшмәкәрләрнең финанс белән бәйле кыенлыклары булмаска тиеш. Бүген 6-нчы сәнәгать мәйданына финанс десанты төште. Эшмәкәрләргә төрле ярдәм итү проектлары, салым кодексына кертелгән үзгәрешләр, штрафларны булдырмау серләре турында сөйләделәр. Әлеге проект кысаларында бу инде 3-нче очрашу. Моңа кадәр белгечләр БСИ КИП мастер мәйданнарында булды. Десантчылар нинди ярдәм тәкъдим итә? Киләсе сюжетта. Очрашуга дистәләгән эшмәкәр һәм шул хәтле үк белгечләр җыелды. Алар аудит, кредит бирү һәм иминиятләштерү өлкәсенә кагылган сорауларга җавап бирделәр. Десантның максаты сорауларга урында ук җавап бирү, проблемаларны уртага салып хәл итү. Да, клиенты ходят в банки, клиенты ходят в страховые, аудиторская компания. Но пора, наверное, и финансистам выехать к ним и прямо здесь на месте обсудить их проблемы, услышать их вопросы, найти пути решения этих вопросов. Задача сегодня такая. И мы знаем, что предпринимательское сообщество очень часто жалуется на то, что финансовые средства недоступны для них. Чынлыкта исә шәһәрдә түбән ставкалы кредит рәсмиләштерергә яки дәүләт ярдәме белән кыйммәтле җайланмалар сатып алырга мөмкин. Белгечләр әйтүенчә, күбесе моның турында белми. Бүген 50-дән артык федераль һәм төбәк ярдәм итү программалары эшли. Бу көннәрдә генә 20 чаллы оешмасы лизингка җайланма алу хокукына ия булды. Хәзер башкарма комитетта арзан кредитка документлар җыярга ярдәм итәләр. Если мы собираем аудиторию, то мы подбираем примерно программу поддержки под средний бизнес, под мелкий бизнес, малый бизнес, да, либо крупный. Сейчас у нас здесь малый и средний бизнес, большей частью. С крупным бизнесом мы работаем уже тет-а-тет, выезжаем на какие-то крупные предприятия. И в рамках каких-то проектов уже прорабатываем отдельную документацию и так далее. Светлана Родионова эшли торган фирма бер тапкыр дәүләт ярдәменнән кулланган инде. Оешмада 1 миллион 700 сум торучы станок бәясенең бер өлешен генә түләгәннәр. Мы пользовались такими услугами, но дам выплачивала Казань. Мы в лизинг приобретали оборудование, станок. И в основном наше предприятие занимается постройкой коттеджей, домов, деревянных домов, ну, любыми
деревянными изделиями занимается. Поэтому я считаю, что это очень выгодно брать в лизинг. Очрашуда һәр эшмәкәр дә индивидуаль рәвештә консультация алды. Оештыручылар мондый чаралар ешрак булачак ди. Гүзәл Шихапова, Валентин Красильников, Яңалыклар. Шәһәр яңалыклары белән сез tvchilny.ru сайтында һәм ВКонтакте челдәрендә рәсми төркемебездә таныша аласыз. Бүгенгә мин сезнең белән сау булашам, иртәгә очрашканга кадәр сау булыгыз. «3 октября. Концертный зал. Уникальный артист и музыкант Дима Билан. В новом шоу «35 неделимые». Телефон 78 25 01. Онлайн-продажа на сайте «Городские зрелищные кассы». Для силы, для молодости, для жизни. Вода, рожденная в мезозойскую эру. Минеральная вода Тарханская. Уникальный край. Уникальная вода. Лечение простатита и аденомы. Прием ведет врач высшей категории, кандидат медицинских наук. Урологический центр «Урамед». Звоните 49 22 10. Молния! Корпорации «Центр» и «Селдом» сверхвыгодная рассрочка. Например, большой телевизор за 2100, а кровать за 700 рублей в месяц.